Сәлем, бу Азатлык радиосында Татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Бүген бездә кунакта Татарстан Яңа гасыр телеканалы алып баручысы, журналист Венера Аитова һәм кино режиссеры Байбулат Батулла. Һәм без бүген кино турында сөйләшәбез. Хәерле көннәр. Сәлем Венера. Хәерле көннәр, Эльвира. Сәлем, Байбулат. Бик шатмын сезне күрергә, ишетергә. Һәм тыңлаучыларга да сәлем. Мин беренче тапкыр подкастта катнашам. Мин дә, Байбулат. Шундай вакыт җиттеме хәзер? Күз бәрәңгеләрдән бакчалардан бәрәңгеләрне алып бетердек, теплицалардан помидорлар җыйдык. Шундай шыксыз гына вакытлар җитте. Кино карый башларга мөмкин, китап укый башларга мөмкин вакыт булса инде. Кино карыйсызмы һәм әлеге вакытта берәр нәрсә карыйсызмы? Нәрсә карыйсың, Венера? Син миннән башладыңмы? Мин Байбулаттан көтә идем. Беренчедән мин бик шатмын. Ниһаять мин кино сөйләшердәй үзләремә кешеләр таптым һәм әлеге тема буенча гомумән сөйләшкән юк. Шул кайбер кешеләргә әйтәм дә, әллә карамлар, әллә кызык түгел. Мин генә карыйммы соң ул Netflix-ка мин генә утырдыммы соң дип. Мин чыннан да бер ара гомумән бик күп еллар минем телевизорым булмады һәм мин сериаллар әллә ни карамадым. Аннары интернет бит инде барлыкка килде һәммәбездә дә һәм аеруча бәлки кеве чыгу белән бәйле микән инде ул иде минем беренче чиратта иптәшем таныштыргандыр. Ул әйтә, син Игра престоловны карамадыңмы диде. Юк, без башка икенче сериал карый башладык. Анда шул кадәр юмор шушы Игра престолов белән бәйле. Һәм ул әйтә, син Игра престоловны карамасаң, син бит юморны да аңламыйсың. Һәм гомумән ул бит тренд иде, син трендлар белән таныш булырга тиешсең. Шуның өчен генә кара дип иң беренче шулай Игра престоловны аның белән карый башладым. Гел бармый инде, менә кызык түгел, шундый әкрен бара. Башында шул кадәр кызык түгел, аннары китте әле ул шул кадәр серия, шул кадәр сезоннар һәм мин аңламыйм нәрсә белән тотадыр ул. Минемчә ерткыч сериал, иң шундый ничек дип әйтәм, бар яктан да иң сүзләрен кулланырга буладыр әлеге сериалга карата. Һәм мин шуннан соң әкренләп Netflix сериалларына ничектер кызыксына башладым һәм әлегә кадәр мин уйлыйм, бу чыннан да шәп сериал һәм аны һәр кеше карарга тиеш. Дөньядан артта калмас өчен булса да. Ничәнче сериядан син теге сеңдең ул сериалның дөньясына һәм менә мин беренче сериясын карадым, Игра престоловның, икенче сериясын карадым. 7-8 тапкыр яңа баштан карый башладым, ләкин берничек тә менә ул дөньяга чумып булмады. Кемдер әйтә, анда икенче сезоннан кызыгы башлана ди, аннары соң теге аңлый башлыйсың кемгә кем туры килгәне. Юк, беләсеңме, мин ничек сериалының кызыкмы, юкмы икәнлеген билгелим. Мин Эльвира синең гомумән соравыңа җавап бирмәдем әле. Минемчә кызык яки кызык түгел нәрсә белән билгеләнә. Мин сериал куям да, ашарга әзерләп башлыйм. Менә әгәр дә миңа утырып карарга кирәк була икән, мәсәлән, инде нәрсәләрнедер аңламый башлыйм. Менә кайбер сериалларны нәкъ утырып карарга кирәк. Бу сериалны мин 1 2 3 4 5 бәлки серияны менә шулай гына карадым. Теге башта бик карыйсы да килми, мин ерткычларса шундый үтергән моментларны гомумән карый алмыйм, мин аннары йоклыйм, алмыйм алардан соң. Шуңа күрә беренче сезон ахырына мин тартылганмындыр. Аңа кадәр булай гына карадым. Аннары инде чыннан да Аерылып булмыймы? Аерылып булмый башлады. Син Байбулат карамадыңмы аны Игра престолов? Юк, менә мин шундый бераз гына теге бөтен шул теге хайп узганнан соң гына киләчәктә әле бөтен тәмен тотачакмын мин аны теге бөтен кешене карап бетергәч, мин аны рәхәтләнеп менә шул яң бөтен кеше туйган хисләрне мин соңыннан туячакмын. Ләкин мин менә ничектер чумалмадым ул дөньяга. Мин дә чумалмадым. Менә мин нәкъ Байбулат кебек 2 тапкырмы, 3 тапкырмы талпындым. Андагы кан, анда әле бер ирне үтерәләр, әле берсен үтерәләр, әле бер хатын кызны көчлиләр. Анда бит баш геройларны үтерәләр. Анда шунсы шаккатыра. Менә шул баш герой дип уйлыйсың, аны үтерәләр. Ну кызык бит иптәшләр, Байбулат, сиңа кызык булмадымы? Менә режиссерларча шундый, хәтта кайсы кинода шундый хәл күргән бар. Менә син шушыларны төп геройлар дип уйлыйсың. Аларны үтереп баралар. Менә монсы төп герой дип уйлыйсың, аны үтерәләр. Белмим инде, ул аннары көне буңа диге уенга ияләшкән кебек ияләшәсең, ияләшеп тә булмый инде. Чыннан да ерткычларча эшләнгән, әмма бик шәп төшерелгән дип уйлыйм һәм аны кат-кат карарга кирәк. Менә бармый беренче серия карама, икенче серия бармый карама.
Әмма кырыйында бер караган кеше булырга тиеш, аннан сорап утырырга. Бу нишләде? Бу кем соң әле дигәнгә, ачу килмичә җавап биреп утыручы кирәк ул фильмга. Хәзерге сериалларга килгәндә, мин соңгы әйтик берничә караган сериалны әйтә алам. Ул беренчесе Наследники, менә иң соңгы сериаллар. Наследники дигән сериал. Сез аны күргәнсез микән, юк микән белмим. Әмма киңәш итәм, ул шулай ук бик беренче сериядан үзенә тартып алмый. Менә бар бит сериаллар карадың да һәм аерыла алмыйсың, әйме? Бу андый түгел, менә әкрен генә шунда ушырга пешереп, шунда карый торган сериал. Аннар әкренләп миңа кызык булды. Ул балаларны тәрбияләү хакында соң инде балалар үсеп беткәннән соң менә әтисе ничек кенә бай булса да, ул менә аларга бөтен әйберне бирергә теләгән, әмма иң мөһиме бирмәгән кебек. Ничек менә тарта башлады һәм анда уңай герой юк. Шулай ук кызык, менә гадәттә бар бит инде бик шәп, менә миңа Россия фильмнары күп очракта шуңа ошамый. Менә анда бер уңай героиня бар икән, ул фәрештә инде менә. Алай булмый тормышта, кызык түгел миңа алай. Монда һәрбер монда гомумән бер яхшы герой да юк, монда барсы да үзенчә начар герой. Һәм карыйсыз килә башладым әле. Менә бу сериалның шулай ук әле икенче сезоны ягышмасына, бөтенләй икенче сезоны инде тиз карала башлады. Һәм һәрбер баласының булдыксызлыгы, кайсы яктан булдыксыз нәрсә бирмәгәнне ничектер миңа белем, бәлки әниләрчә кызык булгандыр һәм дәвам иттерәсем килә, ничек үз гаиләңне сатырга була, ничек акча, гаилә, менә шушы темалар чыннан да кызык кебек тоелды. Иң шәп кешеләрне җыйганнар анда, шуны төшерүчеләрне. Һәм икенче сериал менә хәзер карый башлаган сериал, анысы Николь Кидман белән хәзер әйтәм, Киану Ривз түгел, Хью Грант. Беренчедән, мин матур актерларны шул кадәр яратам. Бигрәк тә матур картайган актерлардан да кызык әйбер бар микән ул, белмим, ул кадәр матур булып буламысың ул, һәм аның һәрбер карашы, ул Николь Кидманның белмим инде, менә кадрда бер нәрсә эшләп кенә торсын, сөйләшмәсә дә, менә шул дәрәҗәдә мин Николь Кидманга ничек дип әйтим, Ашык дип әйтим, менә шул кадәр мин сокланам. Һәм Хью Грант ул шундый матур картая икән, һәм беренче мәртәбә Хью Грантны начар тискәре герой итеп күрәм. Һәм менә бу фильм «Отмотать назад» дип атала. 2 серия чыкты. Карадыгызмы? Юк. Юк, карамадык. Хәзер Венера безнең белән сөйләшмәячәк. Шуңа күрә син бездә. Ну, миңа ташламай ясарга була, мин бит декретта утырам, һәм минем балам йоклатканнан соң көн саен 1 сәгать мин үземә ничектер башка дөньяга шулай кеше баласы килә, шуңа күрә шул бөтен дәврдә каралган фильмнардыр ул. Мөгаен төнле карап утырмыйм, әлбәттә, андый мөмкинлек юк. Менә я ушырга төшергәндә, я шул ятканнан соң караган фильмнар. Менә бу соңгы 2 фильм. Аңа кадәр теге шәп фильмнарга без әле әйләнеп кайтырбыз. Байбулатны кем беләсең килә? Әйдә, Байбулат, нәрсә карыйсыңмы? Карыйсыңмы берәр нәрсә? Яки режиссерлар алар кино карамыймы? Менә мин күптән түгел генә шундай бер аңладым. Соңгы тапкыр «Во все тяжкие» дигән сериал карадым мин, соңгы тапкыр түгел, менә 2013 елны. Шуннан бирле бернинди менә теге бер артлы карыйсы теге туктап булмаслык теге ничек бер серияны карыйсың да тагын берне карыйм да аннан соң йокларга ятам дигән хис күптәннән булган юк миндә. Шуңа күрә мин бераз генә теге көнләшәм, шулай теге яратып туктай алмас хис белән берничә сезонны YouTube карый торган кешеләргә. Булай менә шуңа күрә мин теге хәтерләмим соңгы шулай теге YouTube алган сериалны. Ләкин менә безнең сериалларга килгәндә, мин теге үзебезнең Россия сериалларына бәйле булгач, алар турында сөйләмәй булмый бит инде. Һәм теге сез менә Венера әйтеп китте, безнең Россия сериалларында бары тик яхшы тискәре булмаган фәрештәдәй геройлар булу. Менә мин хәзер рус сериалларына килгәндә «Игра на выживание» дигән сериал карыйм. Мин әле аны карап бетермәдем. Әлбәттә аның теге үзенә күрә минуслары да бар, плюслары да бар, ләкин менә анда һәрбер персонажның тискәре ягы да бар, яхшы ягы да бар. Һәм син теге һәрберсенә ничек теге русча әйтмешле подключаешься, һәм теге аларның һәрберсенең язмышына чумып, аларның бүгенге көндәге ни өчен шушы хәлгә килгәнлеген аңлыйсың. Һәм менә анда бик һәрбер персонажны да теге бер яклы
тискәре яки яхшы дип әйтеп булмый. Шуңа күрә мин теге 7-нче ничәнчедер сериясын хәзер карыйм. Анда хайран сюжет ягыннан да бик яхшы. Беренче сериясын бик үк теге YouTube алмый үзеңне. Ләкин менә икенче сериядан башлап тартып ала үзенең сюжет дөньясына. Һәм теге персонажларга килгәндә дә анда шулай тормышка якын сөйләү стилистикасы да уңышлы сериал дип әйтсәм була. Ләкин мин аны карап бетермәдем. Һәм үз минуслары әлбәттә бар аның. Ләкин гомумән алганда безнең сериал индустриясына килгәндә ул яхшы җиңү дип саныйм. Һәм безнең сериалларга килгәндә мен эпидемияны карый башладым инде. Әле теге беренче дулкын коронавирус дулкыны вакытында аны күп кеше карап шаккаткан иде һәм яхшы рецензиялар язып үз фикерләрен әйткәннәр. Ләкин мин анда ничектер гомумән карантин вакытында мин бер нәрсә дә карамадым. Һәм безнең теге менә мин укырга кергәннән бирле бик күп контент караганга күрә мин бераз гына контенттан ниндидер орган хисе бар. Шуңа күрә мин бераз гына теге пауза алганнан соң менә хәзер янәдән карый башладым. Сериалларны бик күп уңышлы сериаллар чыкты соңгы арада Россиядә. Ул менә шул эпидемияны Netflixта барлыкка килүе зур җиңү минемчә. Һәм әлбәттә мин беренче сериясын карадым, анда да үз минуслары бар инде. Ләкин минем өчен барыбер ул уңышлы проект дип саныйм. Безнең гомумән сериаллар индустриясы бик тиз хәзер алга бара кебек. Слепаковның карадыңмы син? Домашний арест карадым, әйе. Ләкин минем анда бик шундый сәер тәҗрибә булды минем теге тамашачы буларак. Чөнки анда атнага бер сериясе чыгадыр. Атнага бер сериясе чыга, икенче атнага мин карыйм һәм теге атнада булган нәрсә булган инде онытылган. И шуңа күрә мин буталып беттем. Мин күптән түгел генә янәдән теге тулайым рәвештә бер артлы карап чыктым. Миңа менә мәсәлән авыр шулай теге сериялап карау. Мин дә карый алмыйм. Чыгып беткәннән соң гына барысын бергә җыеп карыйм. Кайбер чакта бер төндә дә карап чыгасың аларны. Әйе, менә мин дә шундый рәвештә карарга яратам. Әлбәттә домашний арест теге үзенә күрә яңа Россия сериаллары дулкынын башлап җибәргән сериалдыр дисәң дә буладыр аны. Шуңа күрә булай безнең уңышлы сериаллар шактый дип саныйм. Инде әлбәттә чикиларга килгәндә дә инде. Чики содержанки, мен дә шуны сорыйсы идем. Чики содержанки ничек шулай отышлы дип уйлыйсың? Ничек андый тема бик популяр? Чикига килгәндә мин дөресен әйткәндә аны карап бетерә алмадым. Мәсәлән, минем өчен, мин андагы бүтән теге ничек сериал барлыкка килгән историясында беләм, анда теге алар өчен мин субъектив рәвештә 100%-ка бу сериал өчен җан атырга тиеш идем мин. Бер яктан карасаң. Ләкин мин барыбер менә ничектер ышанып бетерә алмыйм. Миңа мәсәлән сюжет структурасы миңа бик күңелгә ята. Һәм мәсәлән миңа продюсер буларак килгән булсалар, мәсәлән миңа шундый сериал тәкъдим иткән булсалар, мин риза булган булыр идем. Реализациягә килгәндә инде аны ничектер менә мин Горбачевны бик яратам һәм хөрмәт итәм аны. Кеше буларак та һәм актриса буларак та, ләкин ничектер менә мин ышанып бетерә алмыйм. Һәм миңа бик авыр булды карап бетерү. Әле менә мин әйтәм, карап бетермәдем дә. Сериал өчен артык акыллы диләр. Акыллы да түгел, ул бит вообще чит планетадан килгән кеше кебек. Ул гомумән иреннән да караганда ул вообще бик сәер, яхшы яктан әйтүем инде. Шуңа күрә ул менә гади провинциаль тормышка ничектер менә мин алган персонажлар, алар күбрәк менә шул дөньяга якын. Ышанмыйм дисең инде. Барыбер алайык түгел бездә дигән диясен килә инде, Юк, менә сюжетка килгәндә андый хәлгә мин ышана алам. Һәм минемчә бик фахиш кызлар дөньясында ниндидер яңа юлга басу дөньясына мин ничектер гомумән алганда ышана алам. Бу әкият булса да барыбер аңа ничектер миңа кызык булыр иде андый әйбер каравы. Гомумән анда бик шәп аерым эпизодлар бик күп. Менә бик гениаль эпизодлар бар. Ничектер гомумән алганда әлбәттә мин барыбер бу фильм өчен җан атачакмын һәм аны яклаячакмын, ләкин мин үз хисемне качыра алмыйм инде. Ни өчен уңышлы булуы, минемчә, әгәр дә менә мәсәлән Горбачев булмаган булса, әгәр дә менә Горбачевны алыйк, продюсерлар арасында да ансамбльдән да алып ташласак, минемчә мондый уңыш булмаган булыр иде, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә белмим. Әлбәттә инде аның стилистикасы да, аның режиссер уйлап тапкан дөньясы да, әлбәттә уйлап тапкан дип әйтүем инде, үзе шундый дөньяда яшәп туып, аңа таныш булган дөнья, ләкин барыбер анда теге художественный стиль бар, һәм ул стилен Россия сериалларына хас булмаган стиль, шуңа күрә дә ул үзенә күрә кызыклы. Шуңа күрә бу әлбәттә зур уңыш, ләкин менә мин ничектер тискәре яклардан әйтмичә булмый бит инде бар минем өчен. Мин тамашачы буларак.
Ләкин әлбәттә мин карап бетергәч, сериалны карап бетергәч, әле аерым бер үз фикеремне туплармын. Миңа бер танышым әйтә, бу миңа шул кадәр зур мотивация бирде ди. Чики. Мин әйтәм, мин аны бер ике сериясында карый алмадым. Ничек сиңа ул мотивация бирәләр? Миңа ди, ниндидер яңа эш башларга һәм үземне менә бу бераз гына депрессив хәлдән чыгарга ярдәм итте ди. Мин әйтәм, мин аны карасам, мин депрессив хәлгә кирип утырачакмын, даннан чыга алмаячакмын. Монда бит психология диләр иптәшләр, менә карыйсың да кемнеңдер тагы да начаррак булса, ул да бит менә чыга алган дип кешегә кайберәүләргә җиңеллек килә, бәлки. Мин шуннан да карыйс килә, мин әле менә ул сериалларны, рус сериалларына әле күчә алмыйм. Бик карыйсым килә. Аннан мин беренче серия Queen Gambit дип атала ул инглизчә, шахматист кыз турында сериал. Карыйс килә. Менә мин беренче сериясын карадым, миңа бик ошады. Ход королевы. Ошады беренче сериясын. Ләкин теге икенче сериясын шундук карыйсы килә дигән хис булмады әлбәттә. Чөнки мин сезнең белән сөйләшеп утырам бит. Ләкин минемчә ул теге бүгенге көндә яңгырый торган сериалларның берсе. Анда тәкъдим итми булмыйс. Менә бай булат, сезне ничек укыттылар? Менә бу сезоннар турында. Менә мин күп сезон булса, мин уже карый алмыйм. Әйтик, Аббатство Даунтон беләсез микән? Ул шундый бик тоже башта яратып карый башладым инде. Аннары инде бер сезон, 2 сезон, 3, 4, 5 ул кадәр күп һәм мин ташладым. Нәрсә булып беткәнен дә белми калдым. Карточный домик шулай ук. Анатомия страсти, анда геройлар алышыны бетте, артистлар алышыны бетте. Карточный домикта озынлыгында гына дип уйлыйсыңмы, әллә гениаль актерның юкка чыгуы белән бәйләмисеңме соң, Эльвира? Бәлки шулайдыр, бәлки менә шул озынлыгына да бәйледер. Күпме сезон булырга тиеш? Ни өчен шул кадәр озын иттереп төшерәләр аларны? Бу телеканалларның сатып алу белән бәйлеме, рейтинглар белән бәйлеме? Аны белүемчә бит инде аны, мәсәлән, бер сезонны төшерделәр, уңышлы булды, икенче сезонны төшерәләр һәм уңышлы икәнен күрәләр, параллель рәвештә инде 3-нче, 4-нче сезоннарында төшерә башлыйлар, әйме? Әйе. Ну, беренче чакта минемчә, шуннан да теге бизнес ягыннан карасак, әлбәттә, рейтинглар, акча китерү яклары, икътисад ягыннан бик уңышлы булса, әлбәттә, алга таба дәвам итәләр. Ләкин, мәсәлән, Чернобыльне алсак, анда икенче сезоны булуы мөмкин түгел. Ул бит инде тамамланган хәл, ләкин бик уңышлы. Әлбәттә, аны дәвам итүе кирәге дә юк. Дәвам итүе. Ләкин әлбәттә, икътисад ягы акча ягыннан карасаң, икенче сезон караган булырлар иде дип уйлыйм инде мин. Әгәр дә ясаган булсалар. Ләкин бу әлбәттә теге ахмак идея. Мәсәлән, Во все тяжкие алсак, анда шаккаткыч рәвештә һәрбер сезонда ниндидер ачыш ясыйсың үзеңә, һәм анда да персонажның ниндидер азагына хәтле барып җитәсең, аның тормышының азагына хәтле барып җитәсең дә, шулай итеп бу хәл тамамлана. Аннан соң бит алар теге үзенә күрә спин-офф ясыйлар. Мәсәлән, да Во все тяжкиедәге булган адвокатның аерым сериалы бар. Һәм ул да үзенә күрә бик уңышлы. Шундый теге спин-офф. Әлбәттә, бу беренче чиратта шул теге тамашачының кызыксынуыннан чыгып инде. Әгәр дә тамашачы кызыксынмаса, дәвам итмәсләр иде, спин-оффлар ясамаслар иде. Инде ул Игра престоловның булыр дип уйлыйсыңмы соң? Дәвамы. Юктыр, минемчә, алар бит инде булай да озын, аннан соң соңгы сезоны бит аңлавымча фанатларга бик ошамады. Ничек? Күрә. Хәзер бит инде аннан соң бик артык кыйммәт булган дип аңлыйм мин аның теге инвестицияларга килгәндә. 1-2 елдан соңгы тагын бер сезоны чыкса, мин шаккатмаячакмын. Бәлки бик булуы мөмкин. Чөнки канәгать булмаган кешеләр бик күп. Менә сузылган сериаллардан, әгәр дә менә минем фикер кызык булса, мин берничә сериалны әйтә алам, мин караган. Менә Искитмәле мине баштан тотып алып, аннары дигән менә берничә сериал бар. Менә Миллиарды сериалы беренче сериядан үзенә тартып ала. Миллиарды сериалы. Менә соңгы сезоннары нәрсә эшләтеп бетергәннәр, аны мин аңламадым. Ни өчен алай кирәк булгандыр, хәзер карыйсы да килми хәтта. Һәм Сьюитс карагансыз микән, менә бу герцогиня Саксонская, безнең Меган Маркл төшкән танылган сериал, русчасы Форс-мажоры. Менә ул сериал беренче сериясыннан үзенә тартып ала. Беренче сериялар аларның әле 2 сәгать бара, менә хәзер инде хәтерләмим дә. Менә ул сериал чыннан да шундый кызык барды да. Аннары Меган Маркл китте дә анда.
ни өчен анда икенче бер героиня керттеләр, ничектер акланмаган. Анда бик каты уйларга кирәк иде шундый уңышлы сериалдан соң. Хәтта принц шул сериалга карап бит инде гашыйк булган булып чыга. Һәм тагын барып чыкмаган сериалларга, хәтта бер список төзегән идем үземнең. Хәзер алар буенча әйтә алам. Гаилә белән, я булмаса ирләргә дә, хатын-кызларга да сериаллар әйтеп китмәдек без. Годы сериалы хакында. Менә ул сериал аңлата да алмыйм, ул менә аны карыйсың, шул кадәр анда төшенкелек, каралык кебек инде, әмма син аның күзеңне дә ала алмыйча карыйсың. Годы дигән бик танылган сериал. Менә күпләр Игры престоловтарның шул сериалны карадылар. Бу әзрәк киләчәк турында уйландыра торган сериал, куркыта торган сериал бәлки. Годыга кадәр әле караган идем Черное зеркало. Черное зеркало сериалын караган булсагыз, анда кайсы сериясын алсаң да, әгәр дә кемдә булса карамаса, Черное зеркало ул шундый футуристикрак сериал. Черное зеркало, ягъни безнең менә телефоннар бит Черное зеркало, кара көзге, безнең тормышыбызга шушы гаджетларның йогынтысы хакында. Һәм киләчәктә ни дәрәҗәдә барып җитә, күзгә анда видео яздыра торган, күздә видео яздыра нәрсә булганнарны, я булмаса тагын нәрсә, лайклар тормышка, анда төрле сериялар бар. Менә һәрберсен карап, аннар кемнең беләндер сөйләшә торган сериялар, бер-берсенә бәйле түгел. Мин менә бу сериалны чыннан да бөтен кешегә дә киңәштәм карарга. Аны караганнан соң телефонга тотынырга куркып торасың, әйме? Менә минем өчен мин аны тәки карап бетерә алмадым. Беренчедән әйтергә кирәк, Черное зеркалының беренче сериясын караганнан соң мин бер ярты ел күңелем булганып йөрде. Мин гомумән аны ничендер беренче каналдан күрсәттеләрме соң, мин аны авылга кайткач карадыммы соң, бик озак карый алмадым. Аннары аерым серияларны карадым. Һәрбер сериясы аны искитмәле ужас. Ужас, татарча ужас ничек була ул? Әкәмәт. Менә әгәр дә гомуми карый торган сериаллар буенча беренчесе Черное зеркало, димәк, годы әйттем, икенче миллиарды, өченче Барбараны карарга кирәк, чөнки бу трендовый сериал, форс-мажоры, дүртенче Молодой папаны әйтмәдек без, шул кадәр рәхәтләнеп карадым. Тәмле бер десерт ашаган кебек мин аны карый башладым. Әкрен генә бара ул шундый, әллә мин героена гашык булганга, менә бу төп герое кем әле? Джуд Лоу. Минем ул яраткан артист, шуңа күрә мин ул нәрсә эшләтсә дә миңа ошый, ә монда әле темасы да шул кадәр кызык. Бездә шундыйны төшерә алырлар микән дип менә. Чыннан да һәрбер сериалны шул кадәр кемнең белән дә булса сөйләшәсе килә, хәтта Молодой папа һәм Чернобыль. Менә бу сериалларны бөтен кешегә карарга була дип исәплим мин. Безнең вакыт эскалашына күрә әйтәсем килә. Хатын-кызлар өчен сериалларга мин шулай берничә пунктлар ясадым. Беренчесе Корона. Искитмәле сериал. Шул кадәр матур, ул бит инде үзенчә тарихи да кебек, әмма сериалдан тарих өйрәнеп булмый һәм ниндидер параллель үткәрүчеләр миңа бик сәер, ул бездә бигрәк безгә хас инде. Анда шул кадәр үпкәлиләр, анда Зөләйханы алыйкмы, башкасын алыйкмы. Әгәр дә менә мәсәлән сиңа тарих кызык икән, әгәр дә сериалны карап синең тарих алып укыйсың килә икән, сериал үзенең миссиясын үтәгән дип исәплим. Мин уйлыйм, бер сериал да тарихи булырга мөмкин түгел. Теге ниндидер параллель үткәрү, ул шул кадәр ахмаклык дип исәплим. Һәм аңа әле үпкәләү, каргау һәм башкасы, кеше бит инде менә ничек фантазиясы барган режиссер, ул шулай эшләгән һәм сценаристның. Миңа менә ул моментны да әйтеп китәсем килә иде. Шуңа күрә Корона сериалының мин менә аның дәвамын, әле принцесса Дианалар белән тиздән чыгарга тиеш, аны көтеп торам. Искитмәле бер сериал бар, һичшиксез бөтен кешегә киңәш итәм. Невероятная миссис Мейзел, удивительная миссис Мейзел дип атыйлар аны. Беренче хатын-кыз комик турында. Менә шундый тәмле сериал инде. Искитмәле тәмле сериал, шулай матур костюмнар, менә бу Коронада икесендә дә минем матур актерларны, матур куелыш һәм кызыклы булуны, һәм әле юмор да шул кадәр кызык анда. Менә бу сериалны бөтен кешегә тәкъдим итәм. Хатын-кызлар сериалыннан Большая маленькая ложь. Монда шундый иң шәп актрисалар, Лиз Уизерспун, Николь Кидман һәм кыскасы менә шундый алтын составны җыйганнар. Аның темасы да бик кызык. Менә бу абьюзерлар хакында, домашний насилие бик күп сөйләшәләр хәзер. Бик кызыклы. Сюжет линиясын аны
күзеңне ала алмыйча карый торган сериал һәм шул кадәр матур. Аның менә башлана гадәттә карыйсы килми, теге шапкасын, шапка дип атала бит инде, фильмнарда шапка дип аталамы башланган вакытта. Ә монда күзеңне ала алмыйсың, шул дәрәҗәдә матур ул. Тагын шундый шәп сериаллардан, моның дәвамы буларак «И всюду тлеют пожары», мин уйлыйм, бу сериалны эшләгәннәр тегесенең популярлыгыннан чыгып кына. Мине шаккаттырган матур сериаллардан тагын менә ул режиссерлар өчен, минемчә, теге эстетлар өчен шундый ук сериал, исеме шаккатмалы булса да, «Почему женщины убивают» дип атала. Шәп сериал я. Супер! Ну, искитмәле менә, шул кадәр миңа ошады, шул кадәр матур, темасы шундый күңелсез булса да, ничектер менә грузить итми инде, татарча ничек була ул? Аны карыйсың, шул кадәр кызыклы сериал. Һәм шундый ук рухтагы тагын бер сериал, инде теге үтерешләр турында сүз киткәч, миңа ирем хәтта кайчагында шаккада син нишләп үтерә торган сериаллар карыйсың дип. «Убивай Еву» дигән сериал караганыгыз бармы? Беренче сезонын карадым. Шәп. Минем өчен ул ачыш әлеге сериал, чөнки андагы актриса, бу начар героиньны уйнаучы актриса, мин ул дәрәҗәдә матур була белгән, шундый мөлаим була белгән һәм куркыныч була белгән актрисаны күргәнемдә юк. Минем өчен ул гомумән ачыш әлеге актриса һәм ул Эмми да алган икән әлеге роле өчен. «Убивай Еву» дип атала әлеге сериал. Супер. Миңа калса, менә бу тыңлаучыларга нык файдалы мәгълүмат булды. Рәхмәт, Венера бит. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Венера Әйтова һәм Байбулат Батулла белән кино турында сөйләшәбез. Татар киносы турында гына түгел. Темасын менә без әле сөйләшмәдек, төп ни өчендер менә тренд, нинди тренд бар темаларга кагылышлы. Мине менә шаккаттырган тема. Бер кеше белән сөйләшер кешем юк, дуслар. Караганнан соң мин бер кеше белән сөйләшергә иде буның хакында. Һәрбер сериалда хәзер менә мин караган әлеге сериалларда хатын-кыз белән хатын-кыз арасында мөнәсәбәтләр, я булмаса ир-ат белән ир-атлар арасында һәрбер сериалда бар. Мин аңламыйм, ул махсус эшләнделәр микән, юк микән, бәлки менә Байбулатның үзенең фикерен әйтер шулай ук. Шул дәрәҗәдә инде мин ияләштем, мин гомумән үземне теге фоб дип әйтә алмыйм, әмма ияләшә башлам. Мәсәлән, «Убивай Еву» да мине хәтта бу ничектер куркытмады да инде, шул дәрәҗәдә әллә куркыныч фильм булганга шулай микән. Һәм менә бу китаплар турында бер сөйләшкәндә шулай ук нитергә була. Хания Янагихараның «Маленькая жизнь» китабын укыганда менә ул мине шаккаттырган иде. Менә шушы мөнәсәбәтләр хакында. Анда Нью-Йоркта яшәүчеләр иң беренче чиратта яшьләр өлгергәч, алар уйлыйлар җитлеккәч, я еще даже не выбрал, анда менә шулай язылган иде. Ну, кызларны яратам, мин ир-атларны яратам. Анда менә иң беренче шуны аңларга кирәк, кешене сайлар алдыннан, аннары гына мәсәлән парыңны табырга кирәк. Менә шул дәрәҗәдә менә шундый бер дулкын бара. Һәм безгә әлеге дулкын килеп җитмәде кебек. Гәрчә мин уйлыйм, бездә дә әлеге ни булса да, бездә мәсәлән шундый фильм төшерсәләр, минемчә критиклар белән нәрсә эшләтәчәкләр. Шартларлары микән, белмим. Игра на выживание дигәнгә кире кайтсак, анда да бар шундый линия, анда шундый брутальный бер җигет персонаж. Мин әле теге азакка хәтле карап бетермәдем. Ул да менә үзенең татарча ничек була, гендерный үзенең табигатьтән кайсы якка тартылганын үзе әле аңламаган хәлендә калдык. Без әле менә мин сериалны карап бетермәдем. Ләкин гомумән алганда бу теге ничектер бу тема иртәме соңмы барыбер бу темага ачык рәвештә сөйләшергә мөмкин булачактыр дип уйлыйм инде мин. Чөнки бу менә без чит илләргә карасак анда бит инде бу табигый хәлгә әверелеп китте. Һәм бүгенге көндә дә бездә дә безнең кинода да, телевидениедә, интернетта бу темага әзме күпме булса да барыбер теләгән кеше үз фикерен әйтә ала дип уйлыйм инде мин. Син без дигәндә Россия дисеңме? Россия турында инде әлбәттә беренче чиратта. Татарстанга ничә ел кирәк дип уйлыйсың? Минемчә бер-ике атна. Бер шәп фильм һәм бер-ике атна. Юк, мин гомумән менә теге безнең бит инде бу темага официаль рәвештә бер кеше дә бер сүз дә әйтми, ләкин бу тема безнең тормышның ничектер Бездә гомумән секс юк. Безгә ул темага бер кеше дә сөйләшмәй өчендер. Куркабыз без ул темадан. Һәм әлбәттә инде бу теге безнең тарихтан чыгып инде безнең Татарстанда түгел гомумән Россиядәге теге безнең культурада шул бит инде куркыныч темалар бар. Һәм инде кернә без ул турда
иртәме соң барыбер сөйләшәчәкбез, чөнки бу безнең табигатьнең бер өлеше бит инде ул. Без бөтенебез дә һәр аңлыйбыз, аннан бер кайда качып булмый. Инде безнең күз йомып андый параллель рәвештә шундый тормыш бара. Безнең эстрада дөньясында да Без андый түгел, без мондый. әле без бик кечкенә бит әле без ил ягыннан карасак та, культура ягыннан карасак та, шуңа күрә безнең әле барысы да алда, без әле бераз генә теге яшь үсмерләр кебек бераз генә оялабыз, куркабыз, бераз генә безгә теге читен, ләкин иртәме соңмы без барыбер ничек тә булса бу үсмерлектән чыгырбыз дигән кебек тоям мин. Иртәме соңмы булса да. Хәзер бәлкем теге карарлар чыгыр, теге бу темага сөйләшмәү һәм янәдән курку темасы. Ләкин ул иртәме соңмы яңадан ачылачак дип уйлыйм инде. Бу теге табигатьтән аерып булмас. Булган әйберне юк дип әйтеп булмый инде. Әйе, шуңа күрә иртәме соңмы безнең дә ТНВ-да шундый сериаллар булыр. Син шулай дип уйлыйсыңмы, Байбулат? Бу Шанам без шундый дип уйлыйсыңмы? Я булмаса, ул бит тәнкыйтьчеләр күп түгел. Гадәттә менә андый темаларга каршы чыга торган, яза торган, алар бөтен кеше түгел, ул менә бер кешеләр. Бит башка кешеләр өйдә утырып Netflix караган кешеләр өчен әйтик. Я булмаса, гомумән, танышлар арасында белүче кешеләр, реаль тормышны күрүче кешеләр, мәсәлән, алар бит Күбрәк инде. Менә без дә әле сөйләшеп утырабыз. Син дә татар, Байбулат та татар, мин дә татар һәм без бөтенебез бу киноларны карыйбыз. Бездән яшьрәкләр карый, безнең яшьтәгеләр карый, белә, аңлый нәрсә икәнен. Монда Татарстан яки татар киносы, башкорт киносы бөтенләй башка бер параллель дөньяда яши һәм параллель дөньяда үсә дә алмыйдыр. Белмим, бәлки үсә аладыр. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Хәзерге режиссерларга бик кыендыр инде менә Netflix кебек шундый корпорациялар булган вакытта, алар да төшерә фильм, син дә төшерәсең һәм әле чагыштырырга да мөмкиннәр, шулай бит. Ниндидер уникаль әйбер булырга тиеш, уникаль материал, уникаль алым булырга тиеш. Белем, Байбулат, ничек син Netflixлар белән конкурентлыкны тоясыңмы? Netflix'та бик күп төрле материал. Һәм аның төрле сыйфаты да бар, бик үк сыйфатлы булмаган материаллар да бар. Шуңа күрә Netflix бит ул бары тик шундый үзенә күрә мәйданчык, зур, бөтен дөньяга таралган мәйданчык. Әле берничә ел элек ничектер Netflix'ка ерактан карап, ничектер ул турыда хыялланган булсак, бүгенге көндә бит инде алар хәзер менә Россия территориясында да хәзер бәйле, бүгенге көндә хәзер Netflix өчен контент ясыйлар Россиядә дә, Россия контентын сатып ала Netflix. Шуңа күрә аның ничектер менә бүгенге берничә елдан мин ясаган әйбер Netflix-ка эләксә, мин ничектер бик зур рәвештә шаккатмаячакмын да кебек тоела минемчә. Ул теге Netflix-ның бер яктан карасаң, теге үзенә күрә дәрәҗәсе дә кими дисәң дә түгел инде, ул киңәйгәнгә күрә аның сыйфаты да ничектер сыйфаты күләмгә әвереләдер кебек. Шуңа күрә минем бер яктан карасаң, әлбәттә бүгенге көндә безнең теге менә Россиядә төшә торган сериаллар, мәсәлән, 257 причин, чтобы жить дигән сериал Каннадагы фестивальдә анда төп рольне башкарган героинягә анда бүләк бирелде, яхшы. Шуңа күрә теге безнең дәрәҗә көннән-көн үсә кебек тоела. Шуңа күрә миндер курку хисе юк, бары тик азарт кына уяна. Аннан соң инде безнең бүгенге көндә Россиядә дә күп төрле платформалар булганга күрә, платформаларның хуҗалары аңлый кайсы дәрәҗәгә омтылырга кирәк икәнлеген. Хәзер юк теге, мәсәлән, телевидениедә бары тик акча эшләргә дигән максат куелган булса, хәзер барыбер сыйфатның нәтиҗәсенә дә игътибар итү тенденциясе бар. Шуңа күрә мин киресенчә шатланам бүгенге көндә Netflix безгә якынайганына һәм гомумән платформалар барлыкка килгәненә. Әйе, минем ниндидер теге хыял бар иде, тулы метражлы фильм төшереп, аны кинотеатрларда күрсәтү дигән хыял. Бүгенге көндә, мәсәлән, инде теге ул турыда гына уйлап, платформаларга игътибар итмичә яшәсәң дә сәер. Шуңа күрә бу үзгәрешләргә ничектер әзер булырга кирәк икәнлеген аңладым инде мин. Шуңа күрә мин бары тик позитив рәвештә карарга тырышам. Аннан соң мөмкинлекләр күбәйде. Бүгенге көндә кимендә 4-5 зур платформаларның әле бүгенге көндә акчасы күп һәм алар контент өчен анда үзенә күрә сугыш бара. Көннән-көн игътибарны үзенә җәлеп итәргә тырыша һәрбер платформа. Ул, димәк, теге спрос булганга күрә режиссерларга да, әгәр дә
сәләтле режиссерлар булса дигән нидер мөмкинлек бар дигән сүз. Ул мөмкинлекне кулланмыйча булмастыр дигән шундый менә уй. Россия турында сөйләсең бит син Байбулат, әйме? Әйе, Россия. Татарстанга килсәк, ничегрәк Татарстанга килсәк, мин бары тик менә минемчә, әгәр дә безнең спортка булган игътибар шундый ук рәвештә кинога булган булса, без инде әллә кайчан әллә инде дәрәҗәләргә җиткән булыр идек. Мәсәлән, бары тик контентның, син мәсәлән нефтька килсәк, без бит нефтьне татар нефте димибез. Без бары тик нефтьне бар икәнлеген беләбез дә һәм нефтьнең үзенә күрә аның индустриясе бар. Шуңа күрә киноны да аны татар дип әйтмичә генә, бары тик индустриягә тыңлап яраклашырга кирәк. Һәм аннан соң бизнес һәм индустрия барлыкка килсә, анда инде әлбәттә аның татар режиссерлары да барлыкка киләчәк дигән шундый минем фикер бар. Һәм әлбәттә инде ул теге бары тик индустрия турында гына уйлап эш итү дигән сүз түгел. Ул иртәме соңмы барыбер, әгәр дә монда уку һәм тәҗрибә мәйданчыклары булса, аны нәтиҗәсе дә булачак дигән шундый минем уй фикер бар. Шуңа күрә үзенә күрә татар Netflix дигән әйбер булган булса, әлбәттә инде ул ниндидер бераз генә соңга калган әйбер. Берничә адым алга карап эш итәргә кирәктер. Ләкин бер 5-10 ел элек, мәсәлән, Татарстанда Татнефть үзенең платформасын ясаган булса, бүгенге көндә без Ивилар белән, ТНТ премьералар белән көндәш булыр идек. Менә ул турыда уйламаганнар бит элек. Бәлки, менә бу Netflix бит төрле телләргә тәрҗемә итә ниләрен. Киноларны, субтитрлар белән булса да, яки ул тавышландыру булса да, белмим, татарчага кайбер фильмнарны тәрҗемә итүдән башларга мөмкиндер. Алар белән хезмәттәшлек итеп була бит. Әлбәттә, алар бит бары тик теге төрле, киресенчә, менә Netflix-ның инде үзенең стратегиясе, теге локализация дигән инде. Мәсәлән, һәрбер илгә килеп, аның үзенә шул илдә яшәүчеләргә кызыклы әйбер. Әлбәттә, инде бәлкем татар телле аудитория бик күп түгелдер. Шуңа күрә әле алар үзләре игътибар итмиләрдер. Ләкин бүгенге көндә әйтик, мәсәлән, хөкүмәтнең кызыксынуы уянса, ул мәсьәләдә алар игътибар иттерә алган булырлар идек дигән шундый минем бәлки бер катлы идея бардыр. Иртәме соң барыбер шулай булачак инде ул дигән шундый фикер бар минем. Әлбәттә, әгәр дә телгә кызыксыну булса, телгә кызыксыну бар микән, юк микән, анысын мин ул белгеч түгел, белмим, дөресен әйткәндә. Әгәр дә син татарча әйтик, сиңа менә акча бирәләр, иртәгә Татнефтьтән ишеткәннәр, шушы подкастны тыңлаганнар да, Байбулат әйдәлә, бер шундый фильм төшерәбез, әмма Netflix ишетерлек, бөтен дөньяны тетрәндерлек булырга тиеш дип. Әгәр дә хәзер хыяллансак, син нинди тема булырга тиеш дип уйлыйсың? Һәм ул, мәсәлән, күп сериялы гынамы, әллә сериалмы, нинди темага булырга тиеш дип уйлыйсың? Әгәр дә без шундый теге максат куябыз икән, Netflix-ны кызыксындырырга дигән максат куйсак, минемчә, бездә теге аутентичный сюжетлар, темалар бик күп. Аларны кирәкле һәм уңышлы рәвештә адаптациясын ясарга кирәктер дигән шундый минем менә хәзерге вакытта шундый уй бар. Ләкин минемчә ихлас булырга тиеш. Менә ихлас, әгәр дә без ихлас рәвештә гендерлар темасын сөйләшсәк, турында сөйләшсәк, безнең бик кызыклы шундый икейөзлелек безнең милләттә. Без югыйсә анда ул бездә андай әйберләр юк дибез, үзебез беләбез анда безнең стрададагы икейөзлелекне, әйме? Шул дөнья. Һәм ул теге ниндидер гади булмаган әйбер дә кебек түгел, шундый. Без беләбез менә шундый ике төрле тормыш алып барган кешеләрне, әйме? Бу тема әгәр дә безгә бөтен дөньяда кызыклы булса, аннан соң бездә бит инде үзенә күрә дини республика дип саналабыз. Һәм шул ук вакытта без бик теге үзенә күрә светский да тормыш алып барабыз. Фантазияның хәзерге мезгилдә менә әгәр дә уйласаң, нәрсә турында булырга тиеш ул? Идентификация. Менә без бүгенге көндә кем ул менә? Мәсәлән, без милләт, нәрсә ул милләт? Без белмибез бит нәрсә икән милләтнең. Без белмибез нәрсәгә безгә тел кирәклеген. Без белмибез нәрсәгә кирәк мөстәкыйльлек нәрсәгә. Нәрсә икәнлеген без үзебез аңламыйбыз минемчә. Нәрсә белән без аерылабыз калган милләтләр? Ни өчен без үзебезне дахи дип саныйбыз? Без бит дахи түгел, без бит гапкади кеше. Һәм безгә үзебезне ничектер милләтче икәнлегебезне теге менә шул турыда әңгәмә йөртергә кирәктер дип уйлыйм. Менә кем ул милләтчелек? Без фашист булып чыгабызмы? Без ничә калган халыклардан бигрәк үзебезне күрәбезме? Минемчә, бездә шундый бераз генә кумпыклык бар. Һәм ул әлбәттә комплекс неполноценностьтан килә дип уйлыйм инде мин. Һәм шундый ниндидер негатив милләтчелек бездә бик чәчәк ата. Яшүсмерлек хисе, ниндидер максималист һәм тормышта бик реаль булмаган әйберләр. Әгәр дә бездә нефть булмаган булса, без бит бәлкем ул әйбергә безгә бер кеше дә игътибар итмәгән булыр иде. Дигән шундый
фикер бар минем. Шуңа күрә бик менә шул идентификация, бүгенге көндә глобализация белән кисешү. Глобализация иртәме соңмы барыбер безне кочаклап алачак, һәм шуңа без әзерме юкмы? Бүгенге көндә минемчә без бик үк әзер түгел. Чөнки без әле аңламадык кем икәнлегебезне. Ну бу әлбәттә тема кызык булырга тиеш, чөнки урысның да шул сораулары. Урыс та бер, урыс телле кешеләр ул берәйбер, аннан рус милләте менә. Алар да бит татар белән бик охшаш. Безнең уртак проблемаларыбыз. Алар да аңламый кем икәнлеген үзенең. Аннан соң бар бездә ниндидер дин темасы. Аны бер яктан карасаң, икенче яктан карасаң бездә мәсәлән мөселманнар гына түгел бит, керәшеннәр дә бар мәсәлән. Алар менә кем алай булгач. Бездә без дингә игътибар итәбез. Бәлкем дингә игътибар итәргә кирәк түгелдер. Белмим, менә шундый сораулар, минем җавапларым юк ул сорауларга. Ләкин ул темага сөйләшү бераз гына куркыныч, бер яктан карасаң. Мин аны аңлыйм, ләкин иртәме соңмы нидер дөрес рәвештә бу темаларны күтәрергә кирәктер дип уйлыйм. Безнең менә татар теле темасы, ул да кинода булырга тиеш. Һәм без ихлас рәвештә ул турыда сөйләшергә тиеш. Бер якны гына күрсәтергә тиеш түгел. Минемчә, безнең бераз гына шундый менә авыру теш булганда, ул теге теш шири бит. Аны пломба белән ябып куйсаң, ул менә ни сәламәт теш кебек тоела. Бездә менә шулай безнең милләтчеләр Ширин яшергән үлгән. әйе, менә бездә ничектер милләтчеләр тиз генә пломба белән каплап куярга телиләр. Дәвалый башласаң, ул бит авырта, аны бит түзергә кирәк. Ашарга кирәк бөтеннән, бөтен чокырын. Әйе, без каплап куябыз да, иртәме соңмы ул киресенчә начар нәтиҗәләргә китерергә мөмкин, чөнки бары тик суырып ташларга гына калачак ул тешне. Шуңа күрә минемчә бик үк күңелле булмаса да ул турыда сөйләшергә кирәк. Әйе, кемнедер күңелле бик үк шат булмаячак ул темага, ләкин нишләтәсең инде? Аннан соң шартлаячак бит. Менә шундый темага әгәр дә без әңгәмә йөртсәк, минемчә ул Америкага да бик кызыклы әйбер, урыска да бик кызыклы әйбер, чөнки глобализация белән идентификация темасы ул һәрбер кешегә дә хас. Анда бит бигрәк тә Америкада анда күпме милләтләр бер-берсе белән катнашкан. Шуңа күрә анасын Кытай темасы минемчә бик кызык бүгенге көндә. Кытайның алга китүе бер яктан бик күңелле һәм шул вакытта куркыныч әйбер. Ләкин мин ничектер позитив рәвештә соңгы вакытта уй фикер йөртергә тырышам инде. Но бу да үзенә күрә защита дер инде ул. Шуңа күрә бер яктан безнең милләттәшләр Кытайда интегә, икенче яктан безнең милләттәшләр инглиз теле укытырга баралар, шунда омтылалар акча эшләргә шул ук илдә. Шундый менә теге төрле стандартлар, Төрле каршылыклар. Байбулат, әгәр дә бу менә Амин дигән вакытна туры килсә, чыннан мин мондый фильмнарны карар идем. Бик теләп. Син, Венера, ничек күз алдына китерәсең татар киносын? Менә син бүген нәрсә карар идең? Татар киносы минем аның турында шулай уйланган бар. Беренче вакытта мин инде шундый оптимист буларак уйлыйдым. Менә безгә бер фильм кирәк шундый әзрәк безнең тарихны күрсәтә торган. Чөнки кешеләр безнең тарихны гомумән белми. Мин татар дип әйтә беләләр. Ул шул чәкчәк белән түбәтәй һәм ишпишмак һәм тирәсендә, читек тирәсендә бәлки әйләнергә мөмкин шулай бит. Төрле илләрдәге татарлар белән сөйләшсәң дә бергә җыелышып чәкчәк белән чәй эчү. Һәм хәтта кайчагында миңа шул кадәр кызык була башлый. Шушымы безнең бөтен менә безнең милләт җыелышып шушы туган телне җырлап, шушы сабантуй үткәреп кенә, шушы чәкчәк кенә ашап утыра ала торган милләтне соң без. Әзрәк геройларны үстерә торган фильмнар. Әйтик, менә мин бик теләр идем Шиһабеддин Мәрҗани хакында. Менә ул чыннан да минем өчен герой. Һәм безгә позитив геройлар милләткә җитми дип исәплим мин. Һәм ул шул дәрәҗәдә кызыклы шәхес булган, төрле яклап булган, үзе акыллы, юмор хисле, үзе спортсмен, үзе шундый матур киенергә ярата торган кеше. Ни өчен мәсәлән шушындый кызыклы кешене, аны бит әгәр дә аның турында ничендер язмыйлар, сөйләмиләр, ни дәрәҗәдә кызык кеше булган ул. Безнең Тукай да, Мәрҗани да бөтенесе дә алар шундый скульптура, менә алар шундый статуя дейме, һәйкәл. Менә мин алар хакында ниндидер кызык фильмнар кирәк дип уйлыйм, ниндидер геройлар булдыру. Әгәр дә бу без тел проблемасын алсак, инде ниндидер милләт проблемаларын алсак, Тукай турында мәсәлән,
ул шундай идеаль герой безнең өчен, әмма ни өчен аны эшләмәскә, ул тәмәке тарткан, әйтмибез инде башка яклары хакында да. Шундай юмор хисле, хәзерге комеди клаблар егылып китәрдәй, менә шундай юмор хисле кеше булган. Ә безнең ул якларын аның турында әйтмиләр дә, чөнки ул бит безнең памятник, ничек без аның турында начар әйтәбез соң. Мин менә шундай геройлар турында кызыклы фильмнарны күрергә теләр идем. Фатыйма Аитова турында миңа соңгы вакытта гомумән фамилияны алыштырганнан соң миңа һәрбер кеше инде әлбәттә Фатыйма Аитова турында сорый башладылар. Һәм мин шушы татарларда феминизм хакында бик кызыксына башладым, укый башладым. Ул шул дәрәҗәдә кызык, безнең шундый кызыклы шундый хатын-кызлар булган. Менә хәзерге Инстаграмда утыручы шундый идеаль татар ханымнары түгел, кафа киеп утыручы, алар чыннан да кыю, алар чыннан да көчле, кызык шундый кешеләр. Менә берничә шул героиняларны җыеп булса да, ничектер шуларны күрсәтә торган минемчә фильмнар булса кызык булады, милләткә дә кызык сыны уяныр иде. Аларны каян өйрәнеп буласың башкача? Минемчә шулай геройларны күрсәтә торган. Булай, әгәр дә теге өйдә карый торган фильмнар дисәң, менә шул Зифа апаның фильмнарында шулай төшерә башласалар, карап утыралар бит кешеләр, индийский фильмнар, турецкий фильмнар турында сөйләшмәдек иптәшләр. Турецкий фильмнар. Бу бит гомумән бөтен Россия, миңа әлеге шокым барып җитмәде. Әллә миңа артык баллымысың ул фильмнар, әллә вакыты җитмәгән. Менә аларны карап утыру шулай яхшы әлбәттә, әмма ни өчен бездә андый хәлләр булмыймы? Менә бәлки шундый көндәлек тормыштагы проблемаларны күрсәтә торган шундыйлар да булырга тиештер. Бик кызык булды. Белән җиңелчә генә темага сөйләшергә теләгән идем подкастта. Без Байбулат белән Тагын шул классика инде безнең. трибуна безгә җитми, Байбулат. Юк инде, 3 татар җыелган җирдә ничек милләт турында сөйләшмисең инде? Милләтнең юкыдан уянуы һәм аның үсүе, чыгуы, каядыр заманга яраклашуы, заманга чыгуы турында сөйләшми булмый инде безгә. Миңа калса файдалы булды. Рәхмәт сезгә, иптәшләр, шундый рәхәт булды. Минем бу темаларны мин бәлки күп сөйләшкәнмендер инде. Но сөйләшәсе килгән булган күптән. Рәхмәт сиңа, Венера. Тагын сөйлә. Күрешүләр насыйп булсын офлайн. Әйе. Зур рәхмәт икегезгә дә, Венера, Байбулат, шундый яхшы фикерләр яңгырады, шундый файдалы әйберләр дә күп булды. Шул ук вакытта татар халкы турында, милләт турында да сөйләшеп алдык. Бик яхшы булды. Азатлык бит бу. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Киләчәктә дә сөйләшергә, очрашырга насыйп булсын безгә. Сау булыгыз. Азатлык радиосының татарча подкастын сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында тыңлый аласыз.